Фатих Әмирхан. Татар кызы. Илдус Әхмәтҗанов укый. Тереләй күмелергә теләмәгән мөселман шәрык кызларына багышлыйм. Фатих. Туды. Туганда ул кеше иде. Аякларын, кулларын үзе теләгәнчә селкетергә ихтыярлы. Муенын теләгәнчә борудан, күзләре белән теләгәне җиргә караудан аны берәү дә тыя алмый иде. Кай вакытларда кулларын, аякларын биләүгә чолгап, аны хәрәкәтләнмәскә мәҗбүр иттеләр. Ләкин ул моңар протез итәргә, риза түгеллеген белгертергә кодрәтле, җылый ала, кычкыра ала, үз хөрриятен берәүдән дә җуялттырырга риза түгеллеген ирексезләүчеләрнең күзләренә туп-туры карап белдертә ала иде. Туганда ул кеше иде. Көләргә. Шулай итеп, үз алдына хәзер генә килеп чыккан тормыштан, дөньядан шатланган, рәхәтләнгән икәнен күрсәтергә. Киреләнергә, шулай итеп үзендә теләү, теләмәү дигән бер-берсенә капма-каршы сыйфатлар барлыгын, табигать тарафыннан фәкать шул ике сыйфатка карап эш итәргә омтылу куәсе бирелгәнлеген белгертергә көчле иде. Ул туды. Тугач, аны башкаларны, балаларны сала торган бишеккә салдылар. Анасы үз күңелендә ир балалары белән янәшә үк җирдә аңа урын бирде. Ир балалары белән бер дәрәҗәдә үк аңар мәхәббәт итте. Аны сөйде. Атасы да шулай ук итте. Өйдә вакытта ул ирләр тора торган ук бүлмәдә тора. Тышка чыкса, ирләр тора торган ук җир өстендә йөртелә. Ирләр җылына торган ук кояш белән җылына. Ирләр туңа торган ук суыктан туңа. Ирләр шикелле үк күңеленә килгән нәрсәне үзенчә уйлый. Үз фикеренә, үз җанына, үз гакылына килгән нәрсәләр белән ирләр шикелле үк әсәрләнә иде. Юмарт кояш аны алтынлы нуры белән чолгый. Җил аның борынына язның шатлык, тереклек, латафәт белән тулы исен китерә. Яңа үсә башлаган чәчәкләр дә көләч йөзләре белән аның күзләрен иркәлиләр. Әлхасил, бөтен табигать моны башка адәмнәр белән бер дәрәҗәдә күрә. Бирә алганын тигез өлештә моңар да бирә иде. Туды. Туганда ул терек иде. Ләкин аның бөтен тереклек вакыты үзе 6 яшенә җиткәнчә генә сузылды. Аннан соң ниндидер кара көч үзенең яшерен мәхкәмәсендә татар кызын берәүгә дә мәгълүм түгел гөнаһысы өчен үлем җәзасына хөкем итеп, акрын гына буарга кереште. Шәфкатьсез кысу машинасы арасына салып, тереклек тамчыларының ахыргысы тамганчы кысарга, тән суынмас, йөрәк тибүдән туктамас борын терексезлек каберенә өстерәргә карар бирде. Татар кызы 6 яшенә җитте. 5 яшьлек энесе, 7 яшьлек агасы кай вакытта аны чәченнән тартып җылаталар, кай вакытта сугып китеп аңа зулым итәләр иде. Ул һәрбер җан иясе шикелле җәберләргә каршы торырга тели. Сукканга суга, чәчен тартканнарның бармагын тешли, битен турный иде. Кара көч үлем җәзасына хөкем иткәне корбанының кулында мондый ирек булуын теләмәде. Ана исемле җанлы курчактан кыз бала ир малайлар белән сугышып йөрми дип әйттерде. Бу көннән соң татар кызына ага-эне җәбереннән башкалар көченә сыгынып кына сакланырга әмер бирелде. Тәҗрибәсез кызчык алданды.
Үзенең үлемгә хөкем ителүеннән һәм бу һөҗүм җәзаның башы икәненнән аның хәбәре юк иде. Татар кызы 7 яшенә җитте. Ул моңар хәтле үзе шикелле балалар, ир балалар белән урамга чыга, анда чаба иде. Кара көч үз корбанының бу иреклегенә риза булмады. Ана исемле җанлы курчак кыз балаларга ир малайлар белән уйнап йөрү оят дигән җөмләне тәкълидче попугай осталыгы белән тәкрар итте. Табигатькә, тереклеккә, хөррияткә, кешелеккә каршы булган бу сүзгә татар кызы ышана алмады. Ләкин кара көч эшкә аптырамады. Атасыннан да шул ук сүзләрне әйттерде. Кыз балага ир малайлар белән уйнап йөрү оят. Татар кызының ышанмавы какшый башлады. Тирә-юньдәге башкалар да шул ук сүзләрне тәкрар иттеләр. Кыз балага ир малайлар белән уйнап йөрү оят. Татар кызы ышанды. Ул адәмнәрне үзенә яхшылык теләүчеләр дип белә иде. Ләкин тереклек моңар риза булмады. Үзен химая итәргә тотынды. Ул үзенең дошманнарын гакыл мәхкәмәсенә тартып җиңәрмен дип уйлый иде. Ник? Ник оят була дип сорады. Татар кызы сүз дәшмәде. Аның урынына кара көч җавап бирде. Чөнки әти, әни, бабай, әби шулай диләр. Тереклек аптырашта калды. Үзенең бу кадәр төпсез, бу кадәр мәгънәсез, бу кадәр кешелеккә килешми торган җавап ишетәсен бу бер вакытта да уйлый алмаган иде. Кара көч үзенең бу җиңүен бик тантаналы бәйрәм итте. Корбаны татар кызы кулына кичкенә курчаклар ясап тоттырды. Башка балалардан иркен һава, иркен дөнья, иркен йөрүшләрдән аерылган татар кызы кара көчнең бу бәдбәхет бүләген кулына тотты да әйләндергәләп карый башлады. Ул аларның ни өчен үз кулына бирелгәнлекләрен белми иде. Кара көч татар кызы янына апа, җиңгә, ана, әби дип төрле исемнәр белән атала торган җанлы курчакларны җибәреп, җансыз курчаклар белән ничек уйнарга кирәклеген өйрәтте. Җанлы курчакларның чын ихтикатларынча, җансыз курчакларны кунакларга йөртеп, туйлар ясатып, кияүләр кертеп, киленнәр төшереп, кодагый кодача бүләкләр бирештереп уйнарга кирәк иде. Татар кызы бу сүзләрнең чын мәгънәләрен яхшы аңламады. Ләкин ир балалар белән уйнавы оят хисап ителә торган кыз балага башка уеннар калмаганда иде. Кара көчнең шомлы бүләге белән уйнарга башлады. Менә бу ир курчак, ләкин монысы кыз. Ир курчак кыз курчакны хатынлыкка алды, кияү керде, килен булып төште, кунакка килде. Татар кызы уйный. Уйный да уйный. Кара көч пычмакка басып елмаеп карап тора. Менә бу синең киләчәккә хәзерләнүең. Бу киләчәктәге үз тормышың. Татар кызын Сабак абыстайына бирделәр. Галине, Вәлине, Биктимерне мәктәпкә бирәләр. Мине ник абыстайга бирделәр икән дигән сораш татар кызының башына килгән иде. Ләкин озакка бармады. Кара көч дуку барды. Кыз балага ир малайлар белән бергә укырга ярамый. Җанлы курчаклар башларын селкеп расладылар. Әйе, ярамый. Тереклек тагын үз-үзен араламакчы булып карады. Ник? Ник ярамый? Җанлы курчаклар акырыштылар. Оят була, оят була, оят була. Ата үзенең ир гакыллы башы белән кабатлады. Оят була, оят була. Тереклек бөтен көчен җыеп яңадан сорады. Ник? Ата үзенең кыскартылган мыекларын кабартты.
Жанлы курчаклар йөзләрен җыердылар. Шул хәтле җыердылар ки, кешеләр буларның курчаклар икәнен белмәсләр, куркынып качарлар иде. Ник имеш, чөнки оят була, оят була. Монда җиткәч, кара көчкә максудына ирешү инде җиңеләйде. Төп хезмәт, кара көчнең бик күптән бирле бик ышанычлы хезмәтчесе булып килгән Сабак абыстасы исемле жанлы курчакка йөкләнде. Абыстай үз вазифасын яхшы белә. Аңа татар кызын үзе шикелле жанлы курчак ясарга кирәк иде. Кара көчнең илһамы, үзенең 40 еллык тәҗрибәсе белән ул татар кызын жанлы курчак ясарга иң кыска һәм иң ансат юлны тапты. Татар кызына 3 ел бер тоташтан ирләр башка, кызлар башка дигән хакыйкатьне төрле якларыннан һәм төрле юллар белән тукып торды. Татар кызына бу фикер гаҗәп тоелмады. Чөнки өендәге жанлы курчаклардан моны бик күп мәртәбәләр ишеткән иде. Абыстай алгарак китте. Татар кызының колагына 3 ел син һәм бөтен хатын-кыз җәмәгате гаурәт дип тукып торды. Тереклек башта моңар каршы протест ясады. Ялган, мин гаурәт түгел, кеше, мин кеше. Кара көчнең илһамы белән абыстай татар кызының алдына бик күп язма һәм басма документлар чыгарып салды. Буларның һәммәсенә бөтен хатын-кыз таифасы гаурәт дип язылган иде. Ник? Абыстай да документларны күрсәтте. Китап шулай ди. Кара көч йодрыгын йомарлады. Зурлар әйткәнгә ышанмый кара, мин сине... Татар кызы 13 яшькә җитте. Жанлы курчакларны әдәм күзеннән саклый торган, кояшка, айга күрсәтми торган юллы-юллы калыпсыз капчыкны татар кызына да бирделәр. Идәге жанлы курчак: "Кызым, сиңа 13 тулды. Бүгеннән башлап кабереңә кергәнче башыңа шушы нәрсәне бөркәнеп йөрерсең", диде. Кызыл сакаллы кыска мыеклы ата кабатлады. "Менә шушы нәрсәне кабереңә кергәнче башыңа бөркәнеп йөрерсең". Татар кызы бер нәрсә дә аңламады. Сызланып сорады. Ник? Жанлы курчаклар никкә җавап бирмичә генә өстәделәр. Кырган башына бүрек кигән ир кеше атлы нәрсәләргә очрасаң, башыңа бөркәнгән бу нәрсәнең чите белән йөзеңне капларсың. Тереклек фәрьяд итеп сорады. Ник? Җавапны абыстай бирде. Синең чәчләрең, йөзең, бөтен гәүдәң гаурәт. Гаурәтне каплап йөртелә. Сиңа ирләр шәһвәт белән карыйлар. Шуңа күрә син алардан качарга тиеш. Тереклек канлы яшьләр агызды. Ул бичара һичбер җирдә үзенә бу кадәр хакарат ишеткәне юк иде. Ахыргы җөмләне абыстай татар кызының колагына 2 ел тоташтан кычкырып торды. Ирләр сиңа фәләнчә карыйлар. Хәлсезләнгән, ялкыны сүнгән тереклек тагы бер кат ник дип сорарга җөрьәт итә алмады. Кара көч ржаеп, йодрык күрсәтеп тора иде. Жанлы курчаклар татар кызына: "Сиңа 15 яшь тулды. Моннан соң ирләргә буеңны күрсәтеп сабакка йөрүең оят", диделәр. Тереклек бу вакытта каты авыру иде. Игътираз итмәде. Кара көч насихат рәвешендә кабатлады. Син үзеңнең ирләр белән бер түгел икәнлегеңне, гаурәт икәнчелегеңне, кешеләргә күренүең оят икәнне белдең инде. Сиңа шул гына кирәк иде. Шуннан артыкны белү оят. Оят.
Жанлы курчаклар һәм зур корсаклы ата татар кызына кискен әмер бирделәр. Менә сиңа дүрт дивар, үзең белән уйнарга ир дигән бер хайван табылганчы шуларны сакла, шулардан үзеңне саклат. Кара көч тәфсиллады. Алты өлгеле тәрәзә сиңа кояш булыр. Инең 5 бүлмәсе Европа, Азия, Америка, Африка, Австралия булырлар. Тәрәзә алдындагы зәгыйф гөл кисәкләре урманнар, кырлар, бакчалар урынына хезмәт итәрләр. Комган вәләгәндәге тончыган сулар сиңа елгалар, күлләр, диңгезләр урынына ярарлар. Күмер, куй майы, гатырша майы исләреннән җыелган сулышлар белән агуланган һава сиңа бөтен җир йөзендәге һава урынына булыр. Иңдәге һәр көн иштә торганың кычкырыш, тиргәш, елашлар сиңа музыка урынына булырлар. Миллиард ярым санлы адәм балалары урынына 7-8 җанлы курчак һәм атаң булырлар. Адәм балаларының меңнәрчә еллык тырышлыгы белән барлыкка килгән фәннәр һәм фәлсәфә урынына изгелекле наданлыгың булыр. Тереклек диде. Башкага хәлсез иде. Үзенең актыккы селкенеше буларак ул татар кызын тәрәзә янына илтте. Җомга көн иде. Тәрәзә яныннан кәкре аяклы бер кибетче узып китте. Татар кызы кибетчегә гыйшык булды. Кибетче дә йөрешен купшыландырып, күзләрен ялтыратып, "Матур тәтәй, ник ялгыз утырасың?" дигән шикелле бер гыйшык сүзе белән җавап бирде. Шимбә көн татар кызына тәрәзә алдында утырмаска әмер булды. Татар кызы бүген тәрәзә алдында йөренә генә иде. Көянтә шикелле урталай бөкрәйгән татар шәкерт узып китте. Татар кызы моңа да гыйшык булды. Шәкерт тә үз тарафыннан "Каләм кашым, хурлыгайным" дип җаваплады да, бүген үк чәчәк төшерелгән тәти кәгазьгә хат язып җибәрергә карар кылды. Якшәмбе көнге әмердә татар кызына тәрәзә янына килү бөтенләй ясак ителә иде. Ул урлап, качынып кына тәрәзә янына килде. Урамнан хәзер генә кырдырган башына койрыксыз чалма кигән мәхдүм узып бара иде. Татар кызы моңа да гыйшык булды. Мәхдүм әфәнде дә чалмасын матурлабрак төзәтеп киде һәм бер күзен кысынкырап, бай кызына өйләнүнең файдаларын уйлады. Бүген үк бер карчык аркылы кызга бик сагынып, бик саргаеп сәлам күндермәкче булды. Дүшәмбе көн татар кызы тагы бер вакыт табып, качынып, куркынып кына тәрәзә янына килде. Урамнан яхшы атка утырып зур корсаклы татар бае һәм майлы күзле, кыңгыр бүрекле байбәтчә узып баралар иде. Татар кызы байбәтчәгә гыйшык булды. Байбәтчә дә кашын сикертеп, 5нчегә бу кызны да сөяргә мөмкин дип уйлады. Карт бай да вакыты белән моны 2нче хатынлыкка соратмакчы булды. Кара көч тереклекнең бу үлем алды селкенешләренә дә риза булмады. Жанлы курчаклар татар кызына игълан иттеләр. Хәзер сине Биктимергә кияүгә ярәштек. Син аңар кол булырга бурычлы. Акыллы баш ата әмер рәвешендәге насихатын бирде. Биктимер ризасы, Тәңре ризасы. Кара көч үз-үзеннән ризалык елмайышы белән елмайды. Син хәзер тереклек дигән революционердан бөтенләйгә кутыласың. Жанлы курчак булып каласың. Мин синең белән уйнарга Биктимерне тәгъйин итәм. Кабреңә кергәнче аңар хезмәт итәрсең. Менә минем максудым. Жанлы курчак сатучы һәм алучы аталар арасында сәүдәләшү башланды. Юк, Зәйнетдин абзый, мәһәр 500 сум тәңкә. Алай кыйммәт. Хәерле кулдан 400 сум.
Юк, Зәйнетдин абзый, 150 сум арттырырсың инде. Хәерле булсын. Ука чачагы белән бер асыл күлмәк миннән булсын алайса. Әвәл өйгә бик күп җанлы курчаклар чакырып ашаттылар. Алар һәммәсе дә татар кызына чүпрәкләр, тәтиләр китерделәр. Аннан соң шул җанлы курчаклар белән уйнаучы ахмаклар төркемен чакырып ашаттылар. Булар арасында чалмалы бер кеше дә бар иде. Ул кеше бер әфсүн укып шундагылар өстенә өрде. Шул дакыйкадан бөтен ахмаклар төркеме татар кызын Биктимернең уенчыгы дип игътикад итә башлады. Сез кем, Фәләнетдин, Сөлбия кызыңны 400 сум акча, бер ука чачаклы асыл күлмәк бәрабәренә Биктимер Зәйнетдин угылына бирдеңме? Бирдем. Сез кем, Зәйнетдин, татар кызын 400 сум акча, бер ука чачаклы асыл күлмәк бәрабәренә угылың Биктимер өчен алдыңмы? Алдым. Татар кызы белән Биктимерне 4 тәүлек бергә явып тоттылар. Килен итеп төшерергә хәзерләделәр. Җанлы курчак татар кызына ахыргы насихатларын бирде. Кызым, иреңнең сүзеннән чыкма, аяк астында туфрак бул. Акыллы баш ата кабатлап торды. Биктимер ризасы, Тәңре ризасы. Инде тиреклекнең тавышы чыкмаганын күргәч, кара көч татар кызына карап бер сайха ясады. Инде җанлы курчак булып җиттең. Җанлы курчакны Биктимер 4 дивар арасына кертеп куйды. Менә сиңа диварлар. Син кабреңә кергәнче шуларны сакларга тиеш. Мин теләгәнем вакытта килеп синең белән уйнармын. Кара көч пычмакка басып насихат бирде. Синең вазифаң иреңә уенчык булу. Һәм үзегез шикле ахмакларның җир йөзеннән нәселе киселмәсен өчен бала табу. Биктимернең күз ишарәсе белән бирелгән әмрен үтәп, җанлы курчак кара көч алдында тез чүкте. Беләм, бик беләм. Минем дөньяга чыгарылуымнан максут шул 2 нәрсә генә. Кара көч тиреклек тавышын хәзердә ишетмәгәч, кычкырып көлде. Ха! Татар кызы җанлы курчакка әйләнде бит. Торганы пычмактан чыгып, нәг урта бер җиргә килеп басты. Басты да көлде. Ха! Татар кызын тиреләй күмделәр бит. Бу вакытта Мисырның Җамигъл әсһәрендә талипләр, Истанбулның милләт хукукын саклау исеменә тәрбия ителә торган парламенты күршесендә Ая-Суфия җәмигъендә сохталар. Сәрәндип атасында Даршин агачлар арасында Һинд мөселманнары, Курса мәдрәсәсендә суфилар, Шәһри-Булгар хәрабәләре арасында сәях мөселманнар һәм Кәгъбәтуллада бөтен җир йөзеннән җыелган хаҗилар Коръән укыйлар. Һәммәсе дә «Ва изәл мәүудәту суиләт би әйи зәмбин кутиләт» аятын тәкрарлыйлар. Тиреләй күмелгән кыз баладан ни гынахы өчен үтерелгәнлеген сорау көне кыямәт көнедер диләр иде. 11 май 1909 ел. Әлеге һәм башка аудио китапларны tatkniga.ru сайтында бушлай тыңлый һәм йөкләп ала аласыз.
Аудио китапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты. 2019 ел.